Достар, сәлем барыгызга да. Шын күңелдән сезне яңа айлар белән котлыйм. Бүгенге влогны мен яздырам 30 декабрь көнне. Һәм без Лениногорск шәһәрендә. Бүген безнең корпоратив, ләкин мин сезгә вәгъдә иткән идем күрсәтергә яңа ел макияжын ничек ясарга. Мине монда специальный үземнең косметичкада булган косметика һәм инде шулай ук чәчне дә ясаячакмын мин. Мин аны инде куйган идем Instagramга, ләкин YouTube каналына да куярга булдым. Башлыйбыз чәчтән. Минемдә бар резинка. Ничек 10 минут эчендә матур рушайтмышлы локоны ясарга. Наша җыябыз дуслар чәчне. Резинкага җыеп куябыз. Менә шундый минем выпрямитель. Ravento исемле. 180 градуска кадәр мин аны җылыттым. Һәм инде башлыйбыз процесс. Менә шулай аласыз да. Әзер түгел, күптә түгел. И выпрямитель белән күзрәләргә башлыйсыз. Шундай локондар получается. Де колбата бар. Нашла килеп чыга ул. Һәм инде локон бер якның. Салават репетировать да уже. Bir yok buldu. Күбесе сыры ничек локон ясарга, менә шулай аласыз да. Мин үзем YouTube'дан карап өйрәндем. Так что анда бар бик күп вариантлар. Мин хәзер сезгә аны күрсәтә алмаячакмын. Чөнки камераны артка куярга кирәк булачак. Дөрес итеп күрсәтер өчен. Сез YouTube'ка керегез дә, как сделать локоны с помощью выпрямителя деп жейсабыз, анда сразу килеп чыгачак дуслар, анда барсы да бар. Менә дуслар ясатып бирдем. Һәм инде без менә булай ышкындырабыз резинканы. И вот так вот встряхиваем. Естественные получаются локоны. Вот. Андан соң біз аны әйбәтләячәкбез. Әлегә бәйттереп җыеп куям да мин аларны. Бер нәрсә дә эшләмиләр алар. И начнем делать макияж. Безнең әзер. Бизәнә башлыйбыз. Мин инде алдан ук тоналканы сөрттем битемә. Тоналка дигәннән мин үзем инде хәзер 4нче тапкыр менә шушы фирманың тоналкасын алам. 0.15 төс. Ул минем барлык дәнгәгә килешә. Һәм әйтәсем килә, ул аны сөрткәчтен ул күренми. Сезнең битегездә тоналка практически незаметно. Һәм ул кешенең тән төсен үзенә тарта инде. Һәм, ну, естественно смотрится. Так, и начнем с теней. Менә шундый Inglot фирмасыннан алдым теньне. Эх, дуслар, ут юк монда. Менә шушы төсне сөртә башлыйбыз баш астына. Ачык төсне. Любой ачык төс булса, шунда баш астына сөртә аласыз. Һәм инде менә бу күзләрнең почмагына, борын ягындагы.
Шулай ук асыкка сөртәбез. Достаточно насыщенный наношу. Чөнки инде без артистлар, безнең күзләр күренергә тиеш. Бу инде якыннан караганда бәлки ныктыр да. Так. Менә дуслар. Беренче төсне мин буядым. Һәм инде икенче төс ул шундый көрән төстән. Көрән төстә дә түгел инде бу. В общем, караңгырак төсне салыйсыз, үзегездән инде бар. Төрлесенең бит төрле төсләре. Без минем теге күзләр көрән төстә булгач, мин шундый расцветканы алам. Сез инде үзегезнең күзләрегездә туры килгән теннәрне сайлаасыз. Яшел ягына тартканмы, зәңгәр якка тартканмы, яисә минем кебек менә шундый көрән төсләргә тартылган. Һәм инде менә бу төсне без менә бу якка сөртәбез. Менә дуслар, ике төс буялды. Бу инде безобразный дип атала инде. Менә бу угылларга күбәйттереп сыладык. Хәзер алабыз кисточка. Достаточно пушистый. Но алар төрлеләр була. Менә мондый да бар, миңа менә мусыш. Алабыз да һәм рушайт нашли растушевываем. Менә бу границалар күренмәсен өчен biz аларны растушевка ясыйбыз. Өстәге һәм астагы төсне кушабыз дисәк тә була. Плавный переход ясыйбыз. Вот так. Аннан соң менә мин нәбәйтеп карап ясыймын, сез менә күзгегә 1 метр ераклыкта карагыз, чөнки ераграк чоткырак күренә. Кайда күбрәк кирәк, кайда азрак кирәк растушевкасы. Менә мин дә мондагы күзгегә карап шулай ясыйм. Вот у нас плавный переход получился. Вот. Минем, конечно, монда юк. Ватный дискларым үзем белән кирәкмәгән тенне алып куябыз. Влажный салфетка белән. Вот. Если что, кушабыз светлый чуть-чуть сверху. Менә дуслар, күрәсезме аермасын? Бу күз һәм бу күз. Монсы не растушеваны, монсы растушеваны. Күрәсезме, монда границалар четко, монда плавно. Менә монсы дөрес. Һәм буякны да шулай иттерәбез. Мин, конечно, профессионаллар кебек аңлата белмим. Үзем ничек бизәнәм, сезгә дә шулай күрсәтәм. Күрсәтим әле сезгә якынрак. Менә ул минем растушевка. Күрәсезме, монда чыккан тень. Шуңа булды дуслар, растушевать иттек. Ике күзне дә. Әзрәк менә бу җирләренә шушы темный төсне кушыгыз. Әзгенә. Асларына да. Булды. Һәм инде алабыз подводка.
Менің бұл фломастер кімдір ярата кисточка белән төрлесе ясый. Һәм инде стрелканы ясый беләсездер дип уйлыйм мин. Күзгә ачып куям. Ясадык дуслар стрелкаларны. Сәтемәл сезгә. Ничек ясый инде. Һәм мин әле әзрәк аскы җиренә дә кушам әз генә. Ләкин нык басып түгел дуслар. Легко. Шулай ук растушевка ясарга була фломастерга. Бул да стрелкаларны ясадык. Һәм инде тагын бер деталь, менә шундый пигмент алдым мин, бронзовый төстә, под цвет своих теней. Якыннан күрсәтермен сезгә хәзер. Һәм алабыз да менә шулай бармак белән. Һәм сөртәбез менә шулай тень өстеннән. И суйбыз. Матур булып ята ул. Күрәсезме? Монысы буялмаган, монысы буялган. Әле ул утта тагын да ныграк ялтырый. Сезнең стрелкаларыгызны буяса, өстән тагын ясап чыгарыз. Һәм астка да әзрәк кушабыз. Хуш киләсең яңа ел. Кулларны сөртәбез. Все-таки мен стрелканы тагы бер кат өстеннән буяп чыгам, чөнки буялды. Дуслар, булды, әйдәгез мин сезгә күрсәтәм. Якынрак. Менә ул ялтыравыклар, күрәсезме? Телефон барсын да күрсәтмәй, конечно. Вот. Ну, хәзер румяна сөртәбез. Румяна менә минем шундый нежно-розовый төстә. Бетә бара инде ул минем. Алмаштырырга кирәк. Вот у нас скулы. Румяна у нас придает свежесть. Особенно вот такие нежно-розовые. Длинно рапсовый, потому что у нас без пудры аны тоже растушевать итәчәкбез. Вот так, өскә, астка һәм өскә. Булды. Алабыз пудра, рассыпчатый пудра. Мин шәхсән үзем Мерикедан алам. Менә ул. Һәм инде кисточка белән сөртәбез. Һәм инде румянаны менә шулай растушевать итәбез тоже, бик яркий булмасын дип.
Һәм инде күзләрне туш белән буйбыз. Кемгә инде туш ошый? Минем монда люкс визажтан алынган. Инде минем кыршыклар Аллага шөкер күзләре шулай узган. Әнидән. Инде минем. Ай, вот шундый әйберләрдә була дуслар. Күзләр белән булды дуслар. Хәзер башлыйбыз иреннәрне буйбыз. Карандаш, шундый төстә минем помада. Сәхнәгә дип алынган инде специально, шулай ук Диордан. Бик шундый майлы булып ята ул. Монда салават күрдәле бизәнергә. Менә дуслар, шундый карандаш белән ясап чыктым. Һәм инде помада белән хоп. Хоп. И готово. Аландай. Ты не снимай. Вот поснимаю-ка специально. Может, ты тоже мастер-класс сделаешь, как мужской макияж сделать. Просто нужен такой тональный крем, модный, мощный, дорогой. Салаватная косметика, семейная косметика да кыйбатрак. Кыйммәтрәкме, кыйбатрак? Bilmem. Ярыха дуслар, мин киям дә, хәзер дуслар мин киям күлмәк и полный образда сезгә күрсәтәм.